Нәни түбән каммалар күчтәнәш әзерли. 64-нче балалар бакчасы сабыйлары Татарстан Яңа гасыр каналында эфирга чыгучы күчтәнәш тапшыруында катнашырга әзерләнәләр. Балалар хәзер түбән камада яшәүче шагыйрә Рәмзия Вәлиева шигырьләрен ятлыйлар. Сүз уңайнан 8 ел дәвамында нәниләрне сөендеп торучы тапшыру сәләтле балалар белән таныштырып кына калмый, татар халкының мәдәнияте, бай традициялары турында сөйли. Түбән камаларның әзерлеген Альбина Вәлиева карап кайтты. Шигырьләре белән яшь буынны тәрбияли. Рәмзия Вәлиев балаларны иҗат җимешләре белән таныштыра. Шагыйрә бала чактан ук каләм тибрәтә башлый. Язу сәләте белән балалар белән дә уртаклаша. Сабыйларның шигырьләрне сәнгатьле уку өстендә даими эшләп тора. Имбикә бакчасына балалар белән аралаша башлагач, миндә шундый илһам туды. Бик матур иттереп сөйлиләр, үзенчәлекле балалар, бик шуклар үзләре бик җитезләр, үзләре бик тиз эләктереп ала торган балалар. Мин шуңа һәрбер очрашудан соң аларга тагын шигырь язам дип кайтып китәм. Без әзерләнәбез күчтәнәш тапшыруына, күчтәнәш җибәрергә. Менә шуның өчен бу бакча балалары белән эшләү миңа бик рәхәт, бик күңелле, бик җиңел. Хәбиб булачак китап язучы. Рәмзия Вәлиева иҗатына бәя дә бирә ала. Рәмзия Вәлиева яхшы яза, матур. Шигырьләрен ятлыйбыз, өйрәнәбез. Бик матур шигырьләр яза ул. Ошый бик нык. Татарстан Яңа гасыр каналында эфирга чыгучы күчтәнәш тапшыру тәрбияви чара булып тора. Шаян йомшакка һәм ак тәпи балаларны әкият, хикәя шигырьләр аша игелекле, яхшы булырга өйрәтә. Рәмзия Вәлиева. Мин әниемнең үскән кызы. Әнкәем үскән кызына һөнәрләрен өйрәтә. Өйрәнүең үзең өчен, бәбәкәем дип әйтә. Рәмзия Вәлиева туган телем. Бәби чакта әнкәм минем бал бишектә тибрәткән. Әнә диеп тел ачылгач, Субханаллах дип әйткән. Без Түбән Кама шәһәренең Сөембикә бакчасына йөрибез. Альбина Вәлиева